Бүгін уразаның 19-ші күні. Ифтарлар дәвам ите. Безнең «Мирас» журналы да редакция белән хезмәттәшлек иткән журналистлар, язучылар, иҗтимагый оешмалар вәкилләре катнашында ифтар уздырды. Саваплы чарадан Мөршидә Җиһан репортажы. Безнең «Мирас» журналы ифтарга әзерлекне Рамазан айына кергәндә үк башлый. Ә мәҗлес узасы көнне иртәдән редакция хезмәткәрләре иң әүвәл татар халкының бөек шәхесләре җирләнгән зиратта өмә үткәрә, әрвахлар рухына дуга кыла. Bizning redaksiya xizmatkarlari ko'pmadir darajada qabrlarni da tartib o'zibishcha. Ondan endi To'qay muzeyida davom etdi. To'qay muzeyida mana To'qay laureatlari degan kelib, onda To'qayni ishga oldik. Ham mana endi bugun davom etamiz. Bugun da menda Alloh bilsa To'qayni tag'in 60lab shaxsimizni, bizning mirosga nisbatli avtorlarni shulay mana so'nggi vaqtlarda vafot bo'lgan zo'r ko'rinib shaxslarni ishga olishamiz, ularga bag'ishlab duo o'qiymiz Alloh bilsa. Mana shu shunday niyat bilan uyushtirilgan bizning iftorimiz. Олуг галимнәр, әдипләр, журналның даими авторлары, журналистлар чакырып үткәрелгән ифтарның төп сүзчесе баш казый Җәлил хәзрәт Фазлыев халкыбыз халәтенә бәйле вазгыятьне дә шәрехләп, тормыштан алынган мисаллар белән яшәү үрнәгенә өндәде. Шулай ук дин һәм тормыш хакындагы фикерләре белән аксакалларыбыз да уртаклашты. Аны ниндидер теге мода артыннан куып түгелдер дип карыйм. Ул үзенең күңеле кушканга işlergandır mı? Çünkü çakırılgan konaklar arasında gel sonday kişiler. Шушындай җәмәгать ифтарларының үткәрелүе күркәм гадәткә әверелде. Шуңа бик сөенәбез ди татар мөселман календарьлары бастырып таратучы Фәния Хуҗәхмәт. Менә бу кадерле матур изге сәгатьләрдә безнең милләттәшләремне барысында хәерле ифтар вакытлары белән һәм бу безнең инде шин бәйрәм. Хәзер менә соңгы елларда элек безнең Шәйх Хәбибина Бауман урамын тутырып ифтар үткәрәдерик шәһәрдә һәм шуңа урамдагы мөшри барысында җыеп барадырик. Алланың рәхмәте менә шушы матур эш дәвам итә. Менә безнең хәзер Ләбиб Лирон бик әйбәт иттереп күтәреп алды. Ифтардан соң Ләбиб Лирон катнашучыларга журнал редакциясендә әзерләнгән Йосыф Баласагуниның Кытадгу белек китабын бүләк итте. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.